укытучының шушы телне, шушы материалны укучыга жетким теләге ул ихлас булмаса, һәм ул аннан ихлас нәтиҗәләр көтмәсә, шуңа эшләмәсә, бу дәреснең әллә ни кыйммәте. Казан шәһәрендә 131 мәктәптә 10 укучысы математиканы 100 балга биргән укытучы бар. Һәм шуның белән сөйләштем, математиканы 100 балга биргән, ул теге базовый дәрәҗәдә түгел, югары дәрәҗәдә, алар югары дәрәҗәдә укыталар. Шул укытучыдан сорадылар, нинди технологиялар, нәрсәләргә таянып киләсез? Нәрсәгә җавап бирәсез? Акбар белән такта. Акбар белән такта. Минем укучыларның йөрәкләре белән кушылган йөрәгем һәр укучының дәрестә эшләгәнен күзәтеп баруга игътибарым җитә һәм һәр укучының соравына җавап бирергә әзер булуым. Дәрестә мин һәр партада укучы янына утырып, аның белән сөйләшеп